Урицкий паркындагы мәдәният йортында депутатлыкка кандидатлар һәм масса күләм мәгълүмат чаралары вәкилләре җыелган. Менә бу ябык конвертларда телевидение, радиода эфирга чыгу вакыты, басма матбугатта мәкалә басылу көне күрсәтелгән. Кандидатлар конвертларны үзләре ача. Татарстанда 11 сентябрьдәге өстәмә сайлауларда Дәүләт Советына һәм җирле үзидарә органнарына депутатлар сайланачак. Бу өстәмә сайлау гына булса да, әлеге вакыйгага бөтен Татарстан әзерләнә. 11 сентябрь көнне бер мандатлы 2 округта Татарстан Дәүләт Советына депутатлар сайланачак. Һәр берсеннән 6 кандидат, 7 сәяси партия. Үзен тәкъдим итүчеләр дә бар. Татарстан Дәүләт Советындагы мандат өчен җитди көрәш бара. Татарстан Дәүләт Советына Марат Нуриев белән Илья Вольфсон урынына депутатлар сайлана. Исегезгә төшәбез, алар Россия Дәүләт Думасына китте. Кандидатларга үз программаларын халыкка җиткерер өчен телевидение һәм радио эфирларында вакыт, басма матбугатта урын бирелә. Самоучастие был для кого-то станет подготовкой. Сайлауда катнашу ул инде үзе үк кем өчендер алдагы тормышта зур тәҗрибә булачак. Ә кемнәрдер сайлауны уңышлы узып, Татарстан Дәүләт Советындагы мандатка ирешер. Итогом будет мандат Госсовета. Сайлау алды чарасында катнашучылар үз сүзен Татарстан Яңа гасыр каналы һәм Болгар радиосы эфирында да әйтә алачак. Без гадәттәгечә ТНВ Татарстан телеканалында һәм Болгар радиосында бушка вакыт 1 минут 13 секунд бирәбез кандидатларга. Закон нигезендә әлбәттә түләүле вакыт тәкъдим ителә. Түләүле эфир өчен җирәбә иртәгә сәгать 10-да ТНВ медасында була. Масса күләм мәгълүмат чараларында агитация 13 августтан башлана. Бушлай эфир вакытыннан бары тик эш көннәрендә генә файдаланалар. Башка еллардан аермалы буларак быел сайлау 3 көн түгел, бары бер генә көн булачак. Сәяси вакыйга 11 сентябрьгә билгеләнгән. Һәм шулай ук быел онлайн тавыш бирүдә булмаячак. Депутатларны сайлау өчен бары тик сайлау участогына килергә кирәк була. Илдар Сафиуллин, Рамзил Гарипов, Яңа гасыр каналы.